Күңелләргә дәрт истәп, йөрәкләрне җылытып, җәйнең беренче көне галәм буйлап атлый башлады. Нәкъ бүген, 60 ел элек, безнең һәр даим тапшыруны карап баручы яраткан тамашачыбыз Каримова Алисия Гаяз кызы да дөньяга туган булган. Бүгенге ял иткән җирегездә Алисия апа үзегезгә багышланган бәйрәм иртәгезне тыңлап, тантанагызга ям һәм матурлык истәп, ял итеп алырга чакырабыз. Беренче котлау сәламен яраткан кешегез, гомер юлдашыгыз Хусейн Абубекирович язган. Мин аны чәчми түкми җиткерергә ашыгамын. 1961 елның 1 июнендә Куйбышев өлкәсе Шигоны бистәсендә тату һәм ишле булган Сулеймановлар гаиләсендә Гаяз әти һәм Фәрисәнинең 2 уллары Илдус һәм Силманнан соң көтеп алынган 3нче балалары, бакчаларындагы гүзәл чәчкәләре кызлары Алисия туа. Алтын алмамны мин 1984 елның 8 мартында үземнеке гомерлеккә итеп матур гаилә кырдык. Һәм менә 37 ел инде без бер-беребезгә олы терәк һәм таяныч булып матур яшәп киләбез. Алисия минем бөтен байлыгым. Ул минем ярты җаным һәм Хак Тәгалә аны миңа пар итеп очратканы өчен бүген дә рәхмәт укыйм мин. Бары тик Раббымнан соңгы сулышыбызга кадәр бергә булуыбызны үтенәм. Алисия минем аралашучан, аны барысы да яратып үз итәләр. Кай вакыт көнләшеп куйсам да, үземне барыбер бит Хусейн ул синеке дип тынычландырам. Кадерлем Куйбышев шәһәренең кооператив техникумын тәмамлап, гомерен сәүдә тармагына багышлады. Лайыклы ялга чыкканчы шушы тармакта эшләде. Хәзер лайыклы ялда булса да, аның тик тормас җаны барыбер аралашуга, ниндидер хәрәкәткә тартыла. Кайда гына бармыйк, ул җыелышның үзәгендә тора. Мәҗлесләр, бәйрәмнәр аның ярдәмсез узмыйлар. Шөкер, ул 2 дөньяны да тигез күреп, 5 вакыт намазын да калдырмый укып килә. 20 ел без Саратов өлкәсендә яшәдек, аннары 17 елыбыз Сызрань шәһәрендә үтеп килә. Күзләрем тимәсен дип әйтсәм дә, барыбер бик матур яшәп килүебез турында әйтмичә булдыра алмыйм. Алисия мине бер күз карашымнан аңлый. Андый кеше белән башкача яшәп тә булмый ул. Сөекле сандугашыма бары озын, саулыклы, тигез гомер телисем килә. Ул минем өчен олы хәрефтән яраткан кешем, киңәшчем дә, дустым да, сулар һавам да минем. Нинди генә сүзләр әйтсәм дә, иң мөһиме ул минем мәңгелек мәхәббәтем. Мин дөньяга сине эзләп килдем. Сыңламадым, килдем ашыкмый. Ходай биргән тормыш юлларымда сайлап алдым сине ялгышмый. Бу дөньяда сине эзләп йөрдем. Юлларымда белдем табасын. Мәхәббәтем уты йөрәгемдә сөю булып дөрләп янасын. Бу дөньяда син барлыгын белдем. Гашык йөрәк тибә син диеп. Сине җаным һич яратып туймам. Туңа таңым һәр көн син диеп. Бу дөньяда син барлыгын белдем. Шуңа микән сине эзләдем. Сукмагыма чыккан башкаларга карамадым, сине күзләдем. Бу дөньяда мәңге син дип яшим, өлешемә тигән көмешем. Сыңгармыйча вакытында килгән мәхәббәтем, татлы җимешем. Кадерле Алисия апа, Хусейн абый махсус сезгә дип бүләккә җыр да сайлап куйган, аны бүләк итеп тапшырабыз. Yanımda seni iske alam, düşlerime günde göresin. Yazmışımın par kanatı itip, seni günle gile göresin. Ah şeşkeler min ağzıma desin, üzme desin mahtur güllerde. Şeşkeler
Бәхет үшін көп керек ми дейлер. Янда болсаң бары шу жетер. Көңілімні сағышларға салып, үмітімні үзіп сен кетме. Ақ шешкелер мен өзіме дейсің, үзме дейсің мақтұр гүллерде. Yansın əli, Germin seni başqa birəvgə, Seni gənə üzlüb yaratanı, Bilməyəli bilmi birəvdə. Aq şeşkələr min özümə desin, Üzmə desin maqtur güllərdə. Devam итәбез. Каримова Алися Гаяз кызын бүген олы шатлыкка тулып, газиз әнисе Фәрисә Юнусовна, Никулинадан сеңлесе Нурисә Кияви Илдар, Пенза шәһәреннән племянниги Айсә тормыш иптәше Рамилә, балалары Ләйсән, племянниги Әнвәр, Сызрын шәһәреннән племянницасы Дашенька, Дергачидан абысы Илдус, җиңгәсе Мәйсара, племянницасы Әлфия тормыш иптәше Илдус, балалары Лилия һәм Кадриюшка, племянницасы Наилә тормыш иптәше Руслан, балалары Идалия һәм Адилә, Саратов шәһәреннән племянницасы Гүзәл тормыш иптәше Ринат, балалары Динар һәм Амирчик, Дергачидан Фәридә җиңгәсе, Мәскәүдән племянниги Илдар тормыш иптәше Гүзәл, кызлары Самира, Саратовтан племянниги Ликман тормыш иптәше Оксана, балалары Амира, Энесе Иршат Шигоныдан тормыш иптәше Сания, Тольяттидан племянницасы Алсу да ихластан котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балам, 2 улымнан соң бик көтеп алынган бер сыр сандыгым, олы юанышым, күзем карасы булып дөньяга туды. Кечкенәдән үк минем иң беренче ярдәмчем дә, аңлаучым да булды Алиса. Картлык көнемдә олы ышанычым булыр дип өметләнгән балам бер генә дә өметемне өзмичә яшәп килде. Аллага шөкер, мәктәпне тәмамлап Куйбышев шәһәренең кооператив техникумында сатучы консультант һөнәрен үзләштерде. Сәүдә тармагына 25 елдан артык гомерен багышлады. Аны районда һәммәсе дә хөрмәт иттеләр. Авыр 90-нчы еллардан соң тормыш иптәше белән Саратов өлкәсендә заготовитель булып хезмәт итәргә кереште. Шул кадәр үзенең һөнәрен яратып эшләде ул. Бар җанын шуңа багышлады дияргә кирәк.
Мөмкинлеге булса, ул бүген дә әле сәүдә тармагында кайнар иде. Ләкин яшьлек еллары артта калды шул. Саулыгы да чаклы чамалы гына булып бара. Баламның шундый олы юбилейын күрә алуда миңа олы бәхет дип саныйм. Үзе дә лайыклы ялда булган күз карам һаман бу тормышка позитив белән карап алга атлый. Һәр вакыт нидер эшли, бер дә тик тора белми. Аеруча ул чәчкәләр, гөлләр ярата. Аның өе дә, бакчасы да җәннәттәй матур, пөхтә. Аш суягына килгәндә дә ул шул кадәр уңган, тәмле, татлы ризыклар, камыр ашлары пешереп ул бар мәҗлесләрне дә бизи. Яшьләр белән дә, картлар белән дә уртак тел табып ул һәр җыелышның түрендә утыра. Олы акыл тәҗрибә иясе буларак, балам бер туганнарына да әйбәт киңәшче, туры юлга күндерүче булып тора. Ана өчен иң олы бәхет ул иманлы, итагатьле балалар инде. Шөкер, Алисәм дә, Хөсәйенем дә, икесе дә дин юлында. 5 вакыт намазларын калдырмый укып, матур яшәп киләләр. Уразаларын да калдырмаска тырышалар. Мөмкинлекләре чыккан сайын, Яңа Зимница авылына Ишан баба зиярәтенә дә сәфәр кылалар. Ул сеңлесен дә намаз укырга өйрәтте. Хәзер инде племянниклары да дуга кылып, намазга басарга Алладан көч һәм теләк сорыйлар. Тик тормас җанлы балам бик сәяхәттә булырга ярата. Тормыш иптәше белән матур җирләрдә булып, гомерләрен күркәм хатирәләр белән бизиләр. Кадерле кызым, сеңлебез, апабыз, син безнең өчен бик якын һәм кадерле кешебез. Синең белән безнең балачак хатирәләре бәйле. Ә инде балачак хатирәләре алар кеше өчен иң якты һәм матурларыдыр. Син үзең дә бер зур шатлык сыман. Дөрестән дә бик юмарт, гадел, акыл иясе. Хатын-кызларга хас булган тәҗрибә һәм бар якты сыйфатлар синдә генә тупланган. Кадерле кешебез, без сине ихластан юбилеең белән котлыйбыз. Әле озак еллар шушылай аралашып, матур гомер кичерергә язсын иде. Якыныбызның бүген бәйрәме, бу бик матур туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп, теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур чакларың килде. Бел, кадерлем, сине без яратып хөрмәт итәбез. Бүген менә бәйрәмеңә таудай теләк илтәбез. Әгәр сагыш баса калса, сөеклебез шалтырат киләбез. Бүген бәйрәмеңне бизәргә матур җыр бүләккә бирәбез. Кадерле Алиса Гаязовна, бар теләкләр чынга ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Яңа көнгә аяк бастык, Аллага шөкер. Кояшлымы, болытлымы, ул безнең гомер. Бу дөньяда без бар икән, юкка түгелдер. Йолдыз булып балкыр шаклар бәлки бүгендер. Дисәк тә, дисәк тә узак гомерләр. Ялмайсак яктырып китә кояшсыз көннәр. Шаугыр килеп яшигәлек исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Дөньяны гөлләргә тiriktер алган кадәр. Эләшик йөрәк җылысын бир алган кадәр. Һәр яңа көн һәр кем өчен яңа мөмкинлек. Шаулап үтсен гомер юлы түгел үкене. Дисәк тә узак гомерләр. Ялмайсак яктырып китә кояшсыз көннәр. Шаугыр килеп яшигәлек исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Дөньяга кем генә килеп, кем генә китми.
Күпмегенә яшәсәң дә гомер ул җитмей. Яши белсәң гомерләрне яшьнәп үтәрлек. Гомерләрне һәр бер көне бәйрәм итәрлек. Дисәк тә узак гомерләр. Ялмайсак яктырып китә кояшсыз көннәр. Шаугыр килеп яшигәле исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Yalmaysak yaktırıp kite koyaşsız günler. Şaugur kilip yaşigale isen savşakta. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmır boşka. Şaugur kilip yaşigale isen savşakta. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmır boşka. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmır boşka. Bugün 1 iyun günü 60 yaşlık юбилейлы туган günün яраткан апабыз, кайын сеңлем, Алма апабыз, картанайыбыз Каримова Алися Гаяз кызы каршылый. Бу матур гомер тантанасы белән аны яратып һәм хөрмәт итеп, Саратов өлкәсендә яшәп килүче бер туган абысы Илдус, җиңгәсе Мәйсара, племянницасы Әлфия тормыш иптәше Илдус, Наилә тормыш иптәше Руслан, Гүзәл тормыш иптәше Ринат, оныкча племянниклары Лилия, Идалия, Адилә, Динар, Кадрия һәм Амир кытларга ашыгабыз. Иң якын, иң кадерле, иң сөекле, иң яраткан, иң ягымлы, иң гадел, иң позитив, иң кешелекле якыныбыз. Нинди генә сыйфатны атамыйк, аларның һәр берсе алдына иң кушымчасы торачак. Чөнки син якыныбыз, иң. Шушы кечкенә йөрәгеңдә һәммәбезгә урын табасың. Барыбыз турында да кайгыртып, янып яшисең. Һәммәбезнең дә уңышларын якын итеп сөенә беләсең. Беребезнең дә бәйрәмнәрен онытмыйсың. Шалтыратып хәл беләсең. Кирәк сүзеңне әйтеп, күңелләрне төшенкелеккә бирешмәскә өнди аласың. Шуңа да без сине бик яратабыз, кадерлебез. Тормышны, гомерне яратып яшисең. Машаллах, күзләребез бер үк тимәсен. Сиңа 60 дип ышанып та булмый ул. Чөнки син һаман да безнең өчен япь-яшь. Күңелең гел 18дә синең. Раббым, алда да ошбу дәртең кимемәсен. Яратып, яратылып, Хөсәйн белән бергә матур, парлы гомер кичерегез. Бар хыялларыгыз чынга ашсын. Алдыгызга куйган максатларга ирешергә язсын. Бәла-хазалар, шир-сырхаулар ишекләрегезне уратып уссыннар. Бүген юбилееңдә кадерлебез тугандыкны саклап калып, кадерләп яшәгәнең өчен аерым рәхмәтне укысыбыз килә. Арабызда чакрымнар булса да, бу йораклык җан җылың аша сизелми. Алдыда шушылай аралашып, бер-беребезгә кирәк һәм терәк булып яшик. Якыныбыз, гөл чәчкәле тормышың алдыда матур бакча булып атсын. Күңелең бер генә дә рәнҗү хисләре тоймый яшәсен. Без сине барыбыз да яратып, сагынып, үбеп калабыз, сөеклебез. Алися чын алтын кеше. Аңа бездән бер теләк, гомере буе сау яшәсен. Шул Тәңредән зур бүләк. Тормышы матур корылган, әкренләп гомер үтә. Сизмисең дә якыныбыз шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картаерга, алда күп юллар көтә. Кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек, ястын алда татырга ул бары гади рәхәтлек.
Hürmetli Alisa Gayazovna, юбилейлы туган günüгез mübarek bulsun. Бәхетле булып алдада гомер кичерегез. Алдагы җыр кабат сезнең өчен яңгырый. Bulutlarga tasma uris sirli yaşın bulutlar üksep tüge aşı yaşın Tuğanlıkның bir üzülse oraları Dizel olmaz erilip sıkırar yaraları Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını Bulmaz indi elektrey жылытқаны Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın Tuğan barda yatlar kilip yuatmasın Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü Bulutlarını rencitkenin elle bilmi Tuğan bilen tuğanla şükür kemigadet Tuğan jibin üzmegenni küte cennet Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga